Өзіңнің ішің түрлі вақыты болайын, аны теге ясадыңда бітті түгел, аның ең бірінші кішіге сен тәқдим ете білерге тиішсің, кішіде қызықсыну хисі оятырға керек. Ярминкелерге бик көп ердім енді. Өз ішіңнің жауаплылығы да күшлі. Рахат яғы да көп, ауыр яғы да көп. Міне 6 ел елік башлағанда енді меға 22 яш еді. Ең бірінші ауырлықлар енді ол міне ничек деп айтайын, өзіңде ышану хисі болырға тиіш, ышаныш хисі болырға тиіш. Оны башлағаштын міне қаршылықлар көп, ішің бармыша қапайым, шондай сөздерді ештілейін, тек заказларым болмас, тегілей болай дейлер. Ләкин өзіңде шондай күш табып, өзіңнің қызметіңе тырышлығын қойсаң, Құдай сеңа ярдәм ете. Һәм Аллаға шүкір, біздің міне 6 ел бойы міне 5 жігіт ішебіз біз. Ертесінде, кешінде дегендей, қышында, жайында тик тұрғаныбыз жоқ. Һәр вақыт ішібіз міне үйіліп тұра, Аллаға шүкір. Біздің іш бик қызық енді, теге яңалықлар іздейбіз. Біз енді Татарстан, Башқұртстан, Оренбург яқларына йөрибез. Теге түрлі жерлерде түрлі кішілер белән аралашасың, кіші нәрсә сорый, шуны ясыйбыз инде. Менә тәвә кошлары, әтәшләр, ниләр, күгәрченнәр сорыйлар, инде халык нәрсә сорый, шуны ясыйбыз инде. Һәм менә күптән түгел генә без Башкорт якларында шундай йөрәккә үтә торган әйбер күреп кайттым. Мин үзем шигырьләр язам, миңа теге иҗат бик якын. Бу да минем иҗатның бер төре. Һәм менә ялгышмасам Туймазы районында мин шушындай сүз күрдем. Буны зияратка язып куйганнар. Онытмағыз бізні туғаннар. Бұл шул қадар күшлі, шул қадар кестіріп, өзәклерін өзә тұрған сөз. Бұл енді жүрегі қатқан, бәғірі тош болып қатқан кішінің де, шәхісінің де жүрек қылларын тибретәдір деп ойлайым. Һәм мына туған негізлерін тошлап кетіп, шитте одашып, өзін табалмыш жүрген кішілерінің жүреклеріне бәріп кіріп, әти-әнисінің туғанларының шушы зиярат қылып, ертәміз соңы біз шушы туған негізімізге, Құдай язған жерімізге қайташақпыз, шуны аңлап яшауларын тілейм. Біздің енді бизеклеріне біз шушылай карандаш ярдәмендә шулай төшерәбез қалайға. Қалайны шулай турлап кисәбез дә менә шушындай рәсемнәр инде. Безнең 05-ле қалай. Менә шулай туры китерәбез. Басабыз. Һәм менә шушы кашы ярдәмендә шушыларны бурылып кисәбез. Бу инде безнең кул кашысы белән кескәчтен күгәрми дә, бозылмый да. Шулай итеп менә узорлардан тәрәзә йөзлекләре, төрле бизәкләр, кыймага, капкага бөтенесен ясыйбыз инде. Шушы үзебезнең татар йөзе һәрбер җирнең һәрбер пишмагында булуын телим. Шуны истә тотып, күңелгә салып, йөрәк җылысын береп эшлибез инде без. Дөньяның кайсы гына төбәгенә бармасыннар, нинди генә кешеләр яшәмәсен, менә узып китүче юлчылар күреп, анда менә татарлар тырыш халык, бердәм халык ничек дус, матур итеп дөньяларын җиткереп, нурландырып яши дигән фикер туарга тиеш безнең илдә. Мәктәп безнең хәзер 4 кенә еллык калды инде. Районга якын булу сәбәпле 11 елдан 9-га калдырдылар, хәзер 4-кә калды. Ләкин безнең авыл саф татарча укый, саф татарча яши. Бездә инде теге Метрә инде ул исеме мәзәк булса да инде аны күпче урыс авылы, Күрәшин авылы, ләкин безнең саф татар авылы, тормышны саф татарча алып барабыз без. Мәктәптә дә саф татарча укыйлар. Балаларыбыз да сөйләшә инде. Әле кунакка кайтканнарны да без татарчага өйрәтеп җибәрәбез. Бу бик авыр хәл инде безнең милләт өчен, безнең телебез өчен бик борчылдыра торган менә инде соңгы шушы елдан соң кая гына барма, күпчелек шәһәр җирендә күзәтелә инде иптәш малайларның балалары русча сөйләшәләр. Әтисе дә, әнисе дә татар, ләкин русча сөйләшәләр. Ул минем йөрәккә нык кадала, миңа нык борчыламыйм. Ләкин тормыш булай гына булмас. Алла бирсә, Ходай безгә иннән сынау итеп биргәндер, безгә берләшергә, менә булган ата-бабалардан килгән телебезне, динебезне сакларга бер сынау җибәрде. Ләкин без көчле булырга тиеш, бердәм булырга тиеш. Телен белмәгәннең, үткән белмәгәннең киләчәге юк. Әгәр дә без бит Ходай каршында да үзебезчә туган телдә без бит сынау бирәчәкбез, татар телендә. Biz үзебезнең татар булу белән, татар телебез булу белән горурланырга тиешбез хәзер кызым. Хөрмәт итеп яшәргә тиешбез. Сүздә юк. Теге мәктәпләрдә бит инде хәзер менә кысаларны итәләр. Ну менә безнең районда татар телен саклау буенча бик зур эшләр алып барыла. Мин аны бик сөенәм. Чөнки менә урам үлмәләре бездә саф татарча инде зур итеп татарча язган, астына гына русча хәрефләр белән инде. Аннан соң кибетләр,
исемнәре менә татарчага үзгәртелде. Алар тоже бик нык сөендерә. Кайда таләп бетә, шунда әдәп, шунда талант бетә диләр бит инде. Менә моны таләп итеп куйырга кирәк югарыдан шәһәрләрдә. Татарча менә бик күп хаталы исемнәр языла. Ул бит инде менә ул контроль булмаганга, безгә югарыдан ук контроль кирәк. Татар исемнәре менә мәсәлән Казанга барасың, бик шундый сүзләрне укыгачтан анда хата име. Менә тагын бер йөрәккә бәрә торган урын бар безнең республикада, безнең җумһуриятта. Башкортстан ягыннан килеп керәсең, шул кадәр матур картинка бар. Зур знак инде ул, монда Кулшариф, Сөембикәләр ясалган, шул кадәр безнең Татарстанның матурлыгын ясалган знак, ләкин анда Республика Татарстан һәм Республик of Татарстан дип язган. Русча һәм английчә. Шунда менә шуна Татарстан җумһурияте дигән сүз юк. Менә шул үзебездән үзебез көләбез без. Менә шунда язып куй шатнатып Татарстан җумһурияте дип. Ул бит татар иле дип. Менә ул бит шул кадәр йөрәккә май булып ята, шул гади генә сүз.